Ауду биллахи минешшейтанирраджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Muhtaram Müslüman kardeşler, bugün inşallah Teala açu kilu yarsu turunda Arapça el-gadab bulayında şulay bit. Şunun turunda sileşip getirbiz. Arap tilinden qarasak el-gadabu. Agar da siz şuşu sözünün yangıraşının Arapça bilmeseniz de tыңлап тұрсагыз, нинди хәрефләрдән торганын шулай бит. El-gadabu. Ягъни ул чыккан вакытта да каты, калын булып чыга. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, бу сыйфат та каты һәм калын сыйфат. Кешенең ачу чыгуы, ярсуы һәм дә кызып китүе бу ут белән дип әйтик инде шулай бит. Кешенең кычкыруы белән, шартлавы белән бәйле дип әйтсәң дә була. Менә шуның өчен дә бу сыйфат яхшымы, яманмы, кирәкме, кирәк түгелме шулай бит. Шуның турында бераз сөйләшеп китик. Чөнки кеше белән идарә итә азмы күпме барбер эмоциялар. Кешенең эшләгән эшләренә җаваплы эмоциялар, хисләр. Акыл түгел. Акыл үзе дә шул хисләргә бирешә. Акыл үзе дә шул хисләргә бирешә. Әйтик, мәсәлән, кеше яшь егет сөйгән кызы белән төне буе капка төбендә катып тора, яки подъезд төбендә туңып тора, аяклары туңа, куллары туңа. Теше тешкә тими шулай бит, әмма тора ул. Бу акылсызлык бу. Акыл белән караганда, бу мәгънәсезлек. Ничек инде аягыңны туңдырасың? Кулыңны туңдырасың? Әбиләр, бабайлар нәрсә ди? Гомерлегеңне аласың диләр. Әле кирәк эшкә булса и. Нәрсәгә тора ул анда? Эмоция, хис. Ярату хисе бар аның шулай бит. Яки кеше кызып китә. Кызып китә, мәсәлән. Кызып китә дә берәр кешегә бер нәрсә әйтеп ташлый яки эшләп ташлый. Аннан соң акыл белән уйлый, нәрсәгә эшләде инде ул моны? Әйтик, китереп утырталар аны. Судта, на скамью подсудимых дип әйтик инде. Ул уйлап утыра. Нәрсәгә эшләдем инде мин бу эшне? Акыл әйтә. Башым мәгънәсе юк бу эшне эшләүнең. Шулай бит. Бөтенләй мәгънәсе юк. Әйтик, килеп керде, ачу белән керә, инде чит мужик хатынын кочаклап тора, икесен дә атып үтерә. Аннан соң судта утыра, еще бу ике дурак аркасында мин хәтермәдә утыраммы инде ди. Шулай бит. Бу ике зиначы аркасында мин хәзер төрмәдә утыраммы? Акыл әйтә, дурак син ди. Ләкин нәрсә җаваплы? Җаваплы аның хисләре. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, кеше белән шушы хисләре идарә итсә, бу хисләр белән без идарә итәргә тиеш. Бу хисләр безгә буйсынырга тиеш, шулай бит, без аңларга гына түгел. Шуның өчен дә ачуны да, ярсуны да кулда тота белергә һәм әлбәттә инде контрольдә тота белергә кирәк. Хәзерге вакытта кеше ачуын, ярсуын кулында бөтенләй тотмый дисәм, дөрес булыр. Теләсәң нәрсәдән шартларга тора, ачуы килә шулай бит. Шунда ук кызып китә, теләсәң нәрсә әйтә башлый, теләсәң нәрсә эшли башлый. Беркемдә инде бу контроль дигән нәрсә шулай бит анда юк. Гадәттә ул яшьләрдә күбрәк була шулай бит инде. Яшь кешедә, чөнки хисләр әле кызу, хисләр белән яшәгән генә вакыты, шуңа күрә дә инде ул аны кулында тотмаска мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иннал гадаб jamratun минан нар." Ачу ди, ул утның бер ташы ди. Утның бер ташы, утлы күмер дип әйтсәң дә була. Кем үзендә аны күрсә ди, басып торса утырсын ди, утырып торса ятсын ди. Шушы хисне күрсә ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә, димәк, шушы хадисендә ачуны, ярсуны ут белән чагыштырып күрсәтә. Ут нәрсә ул? Ут ул яндыручы. Әйтәләр бит, карактан кала, бурдан кала, уттан калмый диләр. Пожар булса, аннан бер нәрсә калмый. Бөтен нәрсә янып бетте. Янмаса, кырып утыра. Кырып утырмаса, сасы тетелисе керә. Аны инде яраксыз була улай бер. Әгәр дә инде исе калмаса, исседән эри. Шуңа күрә дә ут, мөхтәрәм кардәшләр, күңелеңдә, күкрәгеңдә булса, ичеңдә булса, шушы ачу хәлендә аннан соң бер нәрсә дә калмый. Ул бөтен нәрсәне яндырып бетерә. Менә шуның өчен дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы утны
яндырмаска куша безгә. Утлы күмерне контрольдә тотарга куша. Әгәр инде сизәсез икән, кыза башлагансыз икән ди, аның дәвасы нәрсә? Аның дәвасы хәлеңне үзгәртү. Шулай бит, әгәр дә син, мәсәлән, өйдә икән урам ачык. Урамда икән өйгә кер. Әгәр син басып торасың икән, димәк, утырып торасың икән, ят. Хәлеңне үзгәрт. Хәлеңне үзгәртү белән синең инде шулай бит ачуың да бераз басылып китә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям икенче бер киңәшләрендә әйтә, ачу килгән халәттә барып тәхәрәт алыгыз. Я булмаса, аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим дип әйтегез шушы халәттә. Икенче бер киңәшендә ул әйтә, ачу килгән хәлдә беркемгә бер сүз әйтмәгез, сөйләшмәгез. Хәтта әйтергә кирәк булса да хәзер әйтмәгез, сөйләшмәгез. Сезне кыйнылар икән, сезнең ачуыгыз килә икән, җавап бирмәүең хәерлерәк. Җавап бирмәүең хәерлерәк. Ул хәтта теге көрәш вакытында да шулай. Ачу белән син сугышсаң, ачу белән син көрәшсәң, син инде җиңелдең дигән сүз. Син үзеңне контрольдә тотмыйсың. Контрольдә тота алмыйсың үзеңне. Кай вакытта ачу шуның кадәр кирип китә ки, үзеңне кулда тота алмау хәлдәгә керәсең. Состояние аффекта була инде. Баш миең бөтенләй аерыла. Күзең томалана, үзеңнең нәрсә эшләгәнеңне дә хәтерләмәскә мөмкинсең шушы очракта. Менә шушы хәлгә әлбәттә инде җиткезергә үзеңне кирәк түгел. Шуңа күрә дә аңганчы үзеңне контрольдә тотырга тырышырга кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям икенче бер хәдисендә әйтә, мен сезне ачу килүдән тыям ди. Иякум вәл гадаб. Ярсудан, ачу килүдән тыям ди. Чөнки ул ачу кешенең йөрәк түрендә тәмух утын кабызыр ди. Ут кабызыр. Йөрәгендә кешенең күңелендә. Әгәр дә берәрегезнең ачуы килгәнен күрсә ди, берәрсенең ачуының килгәнен күрсәгез ди, аның күзләре кызара ди. Күзләре кызара. Әйтәләр теге күзләрен үгезнеке кебек диләр, шулай бит. Күзләрен кызара. Ачуың килсә, һәм веналары бүртер ди. Монда муендагы веналары бүртә. Кешенең ачуы килсә. Шуннан күрергә була, кешенең ачуы килгәнен шулай бит. Әгәр дә кешенең күзе кызарып веналары бүртсә, качыгыз инде. Качыгыз нәрсәгә? Аңа зыян китерүдән куркып, яки ул сезгә зыян китерүдән куркып. Чөнки бәлки ул сездән көчлерәк түгелдер. Әмма сезгә ябырылып, сез аны этеп җибәреп, сез аңа зыян китерергә мөмкинсез. Балалар бәрелә берәр кая шулай бит. Хатыннар белән шулай була инде. Чыелды өстеңә килеп ташланалар. Аннан ялгыш кына башлары белән стенага бәреләләр дә, елап утыралар аннан соң шулай бит. Үзләре гаепле, ачулары гаепле. Ачулары гаепле, шушы ачуларын тота алмаганга. Шуңа күрә дә андыйны күрсәгез, читкә китегез. Сез слабый, зәгыйф булганнан түгел, аны рәнҗетергә куркудан. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, ачу килгән кешенең билгесе шушы ди. Күзләре кызара һәм веналары бүртә ди. Әгәр дә сез үзегездә шушыны сизсәгез, сез инде дә җиргә якынайыгыз ди. Утырыгыз яки ятыгыз, җиргә якынайыгыз. Түбән халәткә якынрак булыгыз. Түбәнрәк халәткә якынрак булыгыз. Басып торсаң, димәк, утырсаң, ятасың инде. Ятып торсаң нишисең? Яткан килеш әллә ни ачу килеп булмый ул. Ачу килгәндә басырга тырышасың, шулай бит инде. Яткан килеш әллә ни зыян китереп булмый. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай ук хәдисендә әйтә, сезнең иң хәерлегез ди, ачуы әкрен генә килүе һәм тиз суынучыгыз ди. Чөнки ачу чыкканнан соң суытырга кирәк бит аны. Бар кешеләр кемнең тиз генә ачуы чыга һәм тиз генә суына. Менә гадәттә якын дусларның яки гаиләдә ирнең яки хатынның менә бу гадәтен күрә белергә кирәк. Мәсәлән, әгәр син беләсең икән иреңнең тиз кызып китүчәнлеген, димәк син аның кыздырырга тырышма. Әгәр беләсең икән тиз суынучанлыгын, димәк калдырып тор аны әз генә вакытка. Суына ул, 5 минуттан суына ул, кеше хәленә кайта. Менә бу халәтне шулай бит белеп торырга кирәк. Һәрбер кешенең үзенең шундай үзенчәлекле буланы. Бар ди кешеләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә,
ызак кызалар һәм ызак суыналар. Әйтәләр дә, сыер дуласа, аттан да яман диләр, шулай бит. Әкрен-әкрен генә йөри, ләкин дулап җибәрсә, аннан соң инде аны суытырга, тынычландырырга авыр була. Мондый кешеләр дә бар ди. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, иң хәерлеге шул ди, кем әкрен генә кыза һәм тиз суына. Сабыр кеше, әкрен генә, шулай бит, әкрен-әкрен генә кыза, аннан соң суынганда да бик тиз суына ди. Ә иң яманыгыз тиз кызып, озак суынучыгыз ди. Андый кеше белән эш алып барып булмый, дуслашып та булмый, гаиләдә дә яшәп булмый андый кеше белән. Нәрсә генә әйтсәң дә кызып китә, бер кыза икән инде, аннан соң көннәр буе, кай вакытта атналар буе суынырга мөмкин. Мондый кеше иң яманы ди. Шуңа күрә дә мондый кешедән ерак торырга тырышырга кирәк. Андый дуслар бар икән, үзләрен кулына тотмыйлар икән, алардан ераграк торыгыз. Дуслашмагыз, чөнки аның ахыры барбер яхшылык белән бетмәячәк. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шундый киңәшләре бар, мөхтәрәм кардәшләр. Бу хадистән күренгәнчә, кызмаган кеше юк. Шулай бит. Әгәр дә бу хадистән карасаң, ачуы килмәгән кеше юк. Ачуы килмәгән кеше юк. Әгәр бу хадистән карасаң, ул бит әйтми, сезнең иң хәерлегез бөтенләй ачуыгыз килмәве. Шулай бит инде. Һәм бик тиз суынучы дип. Андый кеше юк. Һәрбер кешедә кыза. Һәрбер кешедә. Һәрбер кешенең дә кызу дәрәҗәсе бар. Менә бу дәрәҗәне күтәрергә кирәк. Шулай бит. Әгәр дә синең кызу дәрәҗәсе, гадәттә кызу дәрәҗәсе күп кешедә 40 градус. Шулай бит. 40 градус салса, всё, аннан соң кызып китә инде ул кеше. Димәк, сине кыздыра торган әйберләрдән сакланырга кирәк. Ачуыңны китерә торган әйберләрдән сакланырга кирәк. Күтәр градусыңны, шулай бит. Күтәр. Күтәр. Аңа барып җитерлек булмасын. Аңа барып җитерлек булмасын. Бер кеше белмәсен синең нәрсә ачу китергәнеңне, шулай бит. Аңа барып җитерлек булмасын һәм син үзеңне тыныч кына кулда тота аласың. Урамдагы һәрбер кешедән дә ачу килә башласа, һәрбер козел дигән кешедән, әткән кешедән шулай бит. Монда сәламәтлегең дә җитми булар белән сугышып бетәргә. Шуның өчен дә кыза торган градусыңны күбәйтергә, зурайтырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Ә инде бөтенләй кызмаган кеше юк, чөнки Имам Шафиғи әйтә, әгәр дә кешенең гаделсезлекне күреп ачуы килмәсә ди, ул ишәк ди. Ул ишәк ди, ул кеше. Ул кеше түгел инде ул. Ул ишәк, овощ. Үсемлек ул. Шулай бит. Үсемлекнең ачуы килми бит. Киләсең дә кисәсең син аны, шулай бит. Ул сиңа ачуы килми, җавап бирми, ята әле розаны кисеп алалар, ул дурак чәчәк ата әле тагын, шулай бит сиңа. Тәмлисен тарата. Аның ачуы килмәнә, син дә шуның кебек хәлдә генә, мөхтәрәм кардәшләр. Бары тик шулай бит аны дөрес итеп куллана белергә кирәк. Менә бу хисне дөрес итеп, дөрес юлга куллана белергә кирәк. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә ачуны баса белергә кирәк. Кызганнан соң ачуны басар өчен аның кораллары бар, инструментлары бар һәм бу аятлар һәм хадисләрне белеп тору. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кемнең дә ачуы килсә ди, һәм шушы ачуын ул куллана алып та кулланмаса ди, Аллаһы Тәгалә ул кешенең йөрәген ризалык белән тутырыр кыямәт көнендә ди. Менә бу бик зур хадис, мөхтәрәм кардәшләр. Беренчедән, кемнең ачуы килеп, шул ачуын куллана алса. Кемнең ачуы килеп, шул ачуын куллана алса. Әйтик, мәсәлән, синең начальникка ачуың килә. Ачуың килде. Аның янына кирдең. Начальник байтыр бер карады да чыгып киттең куркудан. Син ачуыңны куллана алмыйсың. Чөнки ачуыңны куллансаң, эштән куа, премия булмый, хезмәт хакын кыскарта, дәрәҗәңне төшерә. Куллана алмыйсың син аны. Шуңа күрә бу очракта синең тынычлануың ул куркудан. Начальниктан куркудан, акча булмау куркудан, шулай бит һәм башкадан. Әмма син ачуыңны куллана алсаң, син начальник булсаң. Ачуыңны китерә синең берәр кеше, мәсәлән, яныңда, шулай бит инде. Байдан бирле утыра, булганып. Ачуың килә синең, кызасың син, ләкин шундук үзеңне суытасың. Ярар. Мен бу кешене гафу итәм дисең, шулай бит. Үзенә карасын дисең, яки тынычлык белән генә аңлатасың.
Мондай кешенең Аллаһ Тәгалә йөрәген ризалык белән тутырыр кыямәт көнендә. Ризалык дигән сүз монда төп сүз. Ачуның капма каршысы ул ризалык. Ачу килә ризалык булмаудан. Ачучыга риза булмаудан. Мәсәлән, хатының сиңа ашарга пешергән. Сиңа бу ризык ошамый. Син ачуланасың. Чөнки син риза түгел бу ризык белән. Әче, тече, кызу, салкын, шулай бит сыйык, куе. Нәрсәдер ошамый сиңа бу ризыкның. Син риза түгел. Шуңа күрә дә ачу белән көрәшүнең төп ысулы ризалык тәрбияләү үзеңдә. Ризалык тәрбияләү. Менә без монда дәресләрдә сөйләштек сезнең белән. Аллаһы Тәгаләдән риза булу. Радиту биллаһи раббан. Аллаһы Тәгаләдән риза булган кешедә менә бу ачу сыйфаты юк-барга күренми чыкмый. Аның ачу сыйфаты чыга Аллаһы Тәгалә риза булмаган әйбердән. Дөрес ачу чыга аның. Риза булмаган әйбердән. Әйтик, гаделсезлектән яки башка әйбердән. Без бит киресенчә гаделсезлек булганда хәзер дәшмибез. Ә үзебезгә кагылган берәр инде вак мәсьәлә булса, шул вакытта инде ачуланабыз. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ачу килү ярсуның начар сыйфат икәнен аңлата. Һәм аны дәвалауны аңлата. Һәм аны дәвалауның ысулларын күрсәтә, физик ысулны. Һәм күрсәтә рухи ысулны. Физик ысул халәтеңне үзгәртү, ә инде рухи ысул үзеңдә ризалык тәрбияләү. Менә шулай иткәндә, мөхтәрәм кардәшләр, ачуны дәваларга, үзеңне кулда тотарга була. Бары тик шушы чираклар, шушы ысулларны кулланып кына. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп алыйк. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами разговариваем о такой черте человека, черте его характера, так скажем, как гнев. Гнев или вспыльчивость, можно сказать, да? Гнев или вспыльчивость в хадисах сравнивается с огнем. Действительно, когда человек гневается, он чувствует, как по его венам течет лава. Действительно, у него в груди начинает гореть. Иногда гнев ты чувствуешь, как поднимается снизу в голову. Чувствуешь. И когда он все уже обволакивает твою голову, она отключается, и ты уже делаешь необдуманные поступки. Поэтому гнев, чувство гнева нужно уметь контролировать. Иначе ты можешь наделать очень много ошибок в своей жизни. Большинство ошибок мы делаем именно в состоянии гнева. В большинстве случаев разум, если нет гнева, он дает нам здравый, так скажем, совет. Или если мы верующие, то вера дает нам здравый совет в той или иной ситуации. Нас могут сбить с толку высокомерие, о котором мы говорили, а оружие высокомерия, оружие реализации высокомерия – это гнев. Ты высокомерен, у тебя отражается это на твоем, скажем так, нраве, как гнев. Гневаешься. Противоположность гнева – это довольство. Соответственно, гнев возникает из-за того, что ты чем-то недоволен. Ты психуешь когда? Когда ты чем-то недоволен. Ты недоволен пробкой, недоволен жизнью, недоволен работой, деньгами, внешностью и так далее и тому подобное. Недовольство. Но, дорогие друзья, есть и другая сторона. Ведь есть вещи, которыми мы не должны быть довольны. Например, несправедливостью в этой жизни. Когда кого-то кто-то обижает. И Пророк ﷺ так и говорил, наивысшая ступень силы, показатель силы, когда ты пришел и сказал тирану то, что он несправедлив. Это, говорит, сила. Когда ты в лицо можешь ему это сказать. Это тоже ты своего рода разгневался, так скажем. Дорогие друзья, поэтому имам Шафи'и говорит, тот, кто не гневается на несправедливость, тот осел. Это все понятно. Но опять-таки этот гнев должен быть нормальным и управляемым. Чувство меры в гневе должно быть, и гнев он должен быть.
Например, с помощью гнева ты показываешь ревность по отношению к своей жене. Потому что это нормально, когда подходит чужой мужчина или смотрит на твою жену, или подходит к ней, ты гневаешься, да? Твое лицо меняется, нахмуриваешься, посмотришь на нее, она уже исчезает. Это нормально. Так и должно быть. Если у тебя нет в этом гнева, ты осел действительно. Ослицу твою увели, и ты стоишь, траву жуешь, тебе по барабану. Поэтому есть вещи, где ты должен проявлять чувство, так скажем, гнева. Но есть вещи, которыми ты должен быть доволен. Доволен именно Аллахом. Например, своей судьбой. Опять-таки, то, что мы повторили вот сейчас, до этого. Про пробки всякие, внешность, еда, деньги, работа и так далее. Это все от Аллаха. Ты этими вещами должен быть доволен. В этих вещах у тебя гнева быть не должно. А у нас в основном из-за этого гнев. У нас гнева по отношению к жене нету. Тогда ты думаешь, скорее бы увели. Там проблем-то нет. Новую ты уже присмотрел себе. Новую модель, да? Последний выпуск. И поэтому гнев у нас, он вреден сейчас в нашем обществе. Потому что у нас вредный, плохой гнев. И поэтому из-за этого мы делаем какие-то ошибки. Аллах Субханаху ва Тааля, когда говорил про черту характера праведников или пророков, он говорил так. Бисмиллахи рахмани рахим. Инна Ибрахима ля халимун ауахун муниб. Поистине, говорит, Ибрахим был мягким, кротким, скромным, кающимся. А это черта кого? Это черта тех, кто не гневается. Мягкость, скромность. Это черта именно тех, кто не гневается по всяким пустякам. Также Аллах Субханаху ва Тааля давал советы пророкам «Фасбир кама сабара улюл азми миналь русуль». Терпи, говорит, как терпели обладатели высокого положения из пророков. Даже пророки, из пророков, есть те, которые обладают большим положением. Это те, кому Аллах Тааля давал испытания, те терпели, не гневались. У них положение выше, чем у остальных пророков. Мусуб, алейхиссалям, погубил именно гнев. Он убил человека из-за гнева. Он впал в неуправляемый гнев, ударил человека, он не хотел не убивать, он не хотел никого не убивать. Он просто ударил. Но так как это было состояние аффекта, сейчас вы это сказали непредумышленное убийство, несчастный случай даже, может быть, да? Но убил человека, он в этом каялся. Он каялся в убийстве? Нет. Он каялся в том, что им охватил гнев. В отношении убийства он это не намерился так делать. А то, что это было допущено из-за гнева, он в этом каялся. Он сожалел об этом. И также, когда глупцы с нами общаются, бывает так, что иногда мы гневаемся на глупцов, которые несут всякую ерунду. Бывает, обижают тебя зря, шутят над тобой, прикалываются, да, как сейчас говорят. Или же обзывают тебя, как в детстве, да? Бывает так. Обзываются. Взрослые люди тоже обзываются, правда, матерными, так скажем, словами. Что нужно говорить в таких случаях? Бисмиллахи рахмани рахим. Ва идha хатабахумуль джахилун калу саляма. Если с ними общаются невежды, то они говорили им салям. Мир вам. Мир вам. То есть не говорили, не входили в перепалку, потому что это бесполезно. Мы с вами уже говорили, да, если с тобой говорит глупец, опустит тебя до своего уровня и задавит опытом. Все, бесполезно. Бесполезно. Я иногда слушаю, когда вот ругаются, например, да, какие-то там матерые люди. Слово в слово так вяжется, я это слушаю, думаю, это же искусство. Это искусство прямо вот так вот обзываться, да, опускать человека и так далее. Ты на это не способен. Максимум, что ты можешь сказать, сам такой или я не такой. Все.
Но это нельзя вечно повторять, это тоже плохо. Остается только ударить, а это уже преступление. Это уже преступление. Вот поэтому, дорогие друзья, если с нами общаются такие глупцы, просто нужно сказать «Салям, мир вам», все, и уходить. И уходить, потому что закончится это все кровопролитием. Плохо закончится. Если вот сейчас спросить многих людей, которые вот по бытовухе друг друга они убивают, накидываются, они почему это сделали? Из-за гнева. Они это не затевали, не планировали. Никакой алкаш не планирует, сейчас приду, так, после 5-й рюмки возьму нож и воткну ему в горло. Какой алкаш это планирует? Правильно? Это происходит из-за гнева. Что-то сказали друг другу, все, рассердился, ах ты такой, ах я такой там, я могу, ты нет, и так далее, и все. Поэтому это чувство, дорогие друзья, очень опасно. Опасно в таких моментах, в глупых положениях поддаваться гневу. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, у 3 людей есть, так скажем, право. У 3 людей, у 3 вещей, можно сказать, или у 3 людей есть право. Какое право? Первая категория людей – это тот, против кого делают что-то плохое. Зулем, несправедливость. А этот человек, по отношению к кому делают несправедливость, ради Аллаха прощает своего обидчика. И этого человека Аллах возвышает, дает ему уважение и большой уровень. Удел слабых людей – таить обиду, не прощать, злиться. Это удел слабых людей. Удел сильных, удел, так скажем, уважаемых людей – это прощать ради Аллаха. Но просить надо ради Аллаха. Не из-за страха, а ради Аллаха. Отпустить это в сердце ради Аллаха. Тогда Аллах Тааля дает тебе высокое положение. Это твое право, положение. Вторая группа людей, то есть это человек, который просит что-то у кого-то не потому, что нуждается, а потому, что хочет увеличить свое богатство. Хочет увеличить свое богатство. У него, альхамдулилля, все хватает. Но он все ходит и просит. То в этом случае Аллах Тааля этому человеку дает нищету, бедность. И ему никогда не будет хватать. Есть такие люди, у которых уже нормально все, да? Но они все время ходят, плачут. У меня этого нет, того нет, вот у меня денег не хватает и так далее. Это относится и к тем, кто, так скажем, ходит там, попрошайничает, каким-то больным собирает, уже ради увеличения богатства, не ради нужды. Это к ним тоже относится, то Аллах Тааля даст им нищету. И третья группа людей, вот это мы должны тоже запомнить для себя, кто дает что-то кому-то ради Аллаха, только ради Аллаха, и больше не ради чего, то Аллах Тааля увеличит то, что у него есть. Увеличит то, что у него есть. У него больше станет богатства, больше станет величия, больше станет щедрости, уважения и так далее, и так далее. Тот, кто дает ради Аллаха. Наоборот, да, получается. Тот, кто просит, чтобы у него больше стало, не нуждаясь, у него меньше будет. А тот, кто дает, даже если у него мало, то у него увеличится. Абсолютно наоборот. И вот это вот наоборот, вот эти правила может понять только верующий. Обычный человек не понимает, потому что это противоречит законам физики, логики. Потому что когда ты даешь, уменьшается, когда берешь, увеличивается. Обычно. А здесь наоборот. Здесь мы видим, дорогие друзья, о прощающем человеке, который не злится, а прощает. Раз он простил, уже злиться нечего. Значит, он уже успокаивается. Мы знаем историю Умара, рады Аллаху анху, и пьяницы одного. Когда Умар, рады Аллаху анху, увидел одного пьяницу, ругал его,
И пьяница этот начал наоборот отвечать Омару. Ты что лезешь не в свои дела, там и так далее, и так далее. Я пью свое, обычно же так делают. И Омар просто ушел. Люди, которые стояли рядом, они обратили внимание на это и сказали: «О, Омар, говорит, почему ты не обругал его, не побил?» Когда он, говорит, начал меня ругать, я рассердился. А будучи рассерженным, мне не хотелось, говорит, ему отвечать тем же. То есть в моем поступке уже благородства не осталось. Я просто из-за обиды отвечал бы ему. Иногда, дорогие друзья, когда, например, двое мусульман спорят о религии, в ком-то из них просыпается гнев. Из-за этого гнева он не хочет уступать, хотя знает, что не прав. Просто западло ему это сделать, если сказать современным языком. Просто если обычно, да, он говорит, он стоит, а что я должен ему уступать? А что я должен ему уступать-то? Им управляет уже гнев. И сейчас, что среди мусульман, я чувствую, я вижу это, у оппонента уже доводов нет. Иногда человек, например, разговаривает с ученым. Ученый ему приводит доводы. А тот говорит: нет, я так не считаю. Заткнись. Что это за слово «я так не считаю»? Тебе ученый говорит доказательствами, хадисами, аятами и словами мудрецов, а ты говоришь: я так не считаю. Ты заткнись лучше в этом случае. Это просто гнев у тебя. Другого ответа нет. Как это? Что это значит? Абу Ханифа так считает, а ты не так считаешь. Да? Имам Шафи'и так считает, ты не так считаешь. Этот человек, который учился 10-15 лет, считает так, а ты не так считаешь. А как ты считаешь? 1, 8, 3, 5, 8. Так считаешь, что ли? По-другому? Вот поэтому, дорогие друзья, в этом случае тоже очень плохо отвечать. И Умар, ради Аллаху анху, преподал нам хороший урок. Будучи в гневе, даже нельзя исправлять какие-то плохие вещи. Потому что ты уже не ради Аллаха это делаешь. И не мудростью, а просто руководствуясь своим положением и гневом. Однажды пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, проходил мимо людей. Люди стояли вокруг камня, там лежали камни и поднимали. Кто может поднять покрупнее? Это фитнес наш современный, да? Фитнес, там стоит штанга, один приходит там, выжимает там 80, другой 90, третий 100 выжимает. Кто сильнее? Они тоже, раньше тоже такое было. Вы думаете, люди меняются, что ли? То же самое. Раньше штанг не было, камни поднимали. Кто поднимет тяжелее? Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, проходил мимо и говорит: эти, говорит, что делают? Эти люди, говорят, что делают они? Это что за камни, говорит? И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ему отвечает: а эти, говорит, соревнуются в силе, говорит. Потом пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: это, говорит, что за камень, большой камень, видит такой? Это, говорит, камень богатырей. Кто его поднимет, значит, тот богатырь уже самый сильный. Это самая большая штанга, да, как «Ну, погоди», где все уже там поставлено, все блины поставлены уже туда, все, что можно, да. Это же самая мощная штанга. Это, говорит, что за камень? Это, говорит, камень богатырей. Пророк, саллаллаху алейхи сказал: а рассказать ли вам о человеке, который сильнее вот этих людей? Или сильнее того, кто поднимет этот камень? Он говорит: о, Расуль Аллах, конечно, говорит. И он сказал: это тот человек, между кем и его братом существует вражда. Его шайтан и того шайтан, у того шайтан, говорят, чтобы они не разговаривали, не дружили, друг к другу не подходили. И говорит, сильнее тот, кто подойдет первым и заговорит. Вот это, говорит, сильнее, чем тот, кто ходит там всякие залы, фитнесы, камни поднимают там, бегают быстрее, плавают дальше там и так далее. Этот сильнее всех. Когда у него есть вражда, и он первым подходит, говорит: ассаляму алейкум, как дела? Все нормально? Да? И так далее. То есть он заговорил. Иногда вот этот разговор дальше уже дает стимул, чтобы вы подружились, и вражда ваша исчезла. Тот, кто смог справиться с эмоциями. И также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил про человека, который говорит: сильнее, говорит, тот, тоже видел людей, которые ко мне поднимают, говорит, сильнее тот,
кто, говорит, не камни поднимает или не самый тяжелый поднимает, а тот, кто может справиться со своим гневом. Может успокоиться. Может успокоиться. А как успокаиваются во время гнева? Значит, мы, первое, должны воспитывать в себе довольство. Довольство Аллахом. В первую очередь, довольство Аллахом. Довольство Аллахом – это уже будет и управляемый гнев, и в меру, в правильной форме и манере. А если физически, что делать? Почувствовали гнев, значит, удалиться с этого места, где есть такое, так скажем, состояние гнева. Выйти из помещения, наоборот, зайти в помещение с улицы. Или же, если ты находишься в каком-то месте, стоишь, если, то надо сесть. Если ты сидишь, надо лечь. Надо лечь, и все. И успокаиваешься. Поближе к земле. Положение тела принимаешь поближе к земле. Если есть возможность, идешь, берешь тахарат. И говоришь «Аузу билляхи минаш шайтанир раджим», чтобы отогнать шайтана от тебя. Потому что, когда Абу Бакр, рады Аллаху анху, мы уже рассказывали эту историю, возможно, многие знаете, когда он сидел с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи, к нему пришел какой-то человек, негодяй, и начал его ругать. Ругал. Абу Бакр сидел, терпел, все нормально. И когда уже Абу Бакр начал отвечать, пророк, саллаллаху алейхи, встал и ушел. И Абу Бакр, остановившись, догнал пророка, саллаллаху алейхи, и говорит: «О Расуль Аллах, когда тот меня ругал, говорит, ты сидел и смотрел. А когда я начал отвечать, ты ушел». Ведь по логике-то как? У нормальных людей как это происходит? Если ругают твоего друга, ты тоже впариваешься за своего друга. Правильно? Ты можешь, наоборот, ему прийти врезать тому человеку. Не ругай друга, это мой друг, там и так далее. А пророк, саллаллаху алейхи, сделал наоборот. Абу Бакр, рады Аллаху анху, удивился. Потом пророк, саллаллаху алейхи, сказал: когда, говорит, тот тебя ругал, за тобой стоял ангел, а над ним шайтан. А когда ты начал ругать, уже над тобой тоже стал шайтан, ангел ушел. До этого ангел за тебя отвечал, говорит. Теперь шайтан пришел, а я, говорит, не могу находиться там, где шайтан. И ушел. Вот в этих моментах, дорогие друзья, действительно, когда ты вспоминаешь с Аллаха, аузу билляхи минаш шайтанир раджим, шайтан этот уходит и дает тебе успокоиться. Гнев, во время гнева, шайтан быстренько прибегает и пытается эту ситуацию увести в свою сторону. Я видел очень много мусульман, много читающих намаз, знающих Коран, но в состоянии гнева допускали очень много ошибок. Потом извинялись. Есть такие ребята, очень такие вспыльчивые. Постоянно им приходится извиняться, потому что они мусульмане, они все нормально, намаз читают, но постоянно извиняются из-за своей вспыльчивости. Вспылили, извинились, постоянно извиняются. А просто надо работать над своим нафсом, над своим нравственностью, и тогда все будет нормально. Извиняться не придется. Ты не будешь допускать таких ошибок. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفور لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.